яңалыклар вакыты студияда Лина Хасеншина. Аварияларны профилактикалау дәвам итә. Ознакайда шоңгы сезонын ачтылар. Келе юлында Россиянең от казанган авыл хуҗалык хезмәткәрен искә алдылар. Аварияларны булдырмау өчен шәһәрдә бик күп профилактик чаралар уза. Шулай да начар һава шартлары да юл хәрәкәтендә катнашучыларны әледән-әле сыный. Бозлавыкның нәтиҗәләре табиблар җилкәсенә төшмәсен өчен мондый проблемаларга оператив рәвештә җавап бирү коммуналь һәм юл хезмәтләре бурычы. Узган елларда шәһәрдә бозлы яңгырдан соң елгалар барлыкка килде. Төндә су катты, кичә иртән буран дулый башлады. Юл хезмәтләре шул исәптән мондый һава торышына әзер дип белдерделәр. Мисал өчен, Әлмәттә 26 берәмлек техника калабызда юлларның торышын тәртипкә салу белән машгуль. Это комбинированная дорожная техника, которая очищает дороги, и 6 единиц малой механизации по велодорожкам и тротуарам, и вспомогательная техника, КАМАЗ, самосвалы. Бозлы юллар авариялар белән яный. Юл төзүчеләргә һава торышы үзгәрүенә җайлашырга туры килә. Һәм еш кына монда реагентлар ярдәмгә килә. Бер машина юлны чистарта, ә аның артыннан баручы машина тоз сибә. Реакторлар белән үзара бәйләнешкә кергән кар һәм боз эри башлый. Аннан соң махсус техника эшкәртелгән тоз һәм кар боткасын чистарта. Техника хәрәкәте авыр булган җирдә реагентларны кул белән сибәләр. Песок не используем, реагенты более эффективнее работают и более оперативно устраняется эта наледь. Мы даже используем соль, так скажем, не в нормативном количестве, мы специально ее уменьшаем, чтобы, так скажем, минус 20, минус 30 вода не текла. Реагентларны куллануны халык гадәттә яратмый. Бозлавыкка каршы көрәшнең башка эффектив усуллары бар дип саный. Әмма юлчылар бу алай булмавын аңлата. Җәмәгать киңлекләрендә файдаланыла торган кофе һәм гранит балчыклары кояшлы һава торышы булганда гына тиешле нәтиҗәләргә китерә диялар. Юллардагы вазгыятьне Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре дә контрольдә тота. 19 декабрьдә алар шоферларны масса күләм тикшерү буенча тоннель профилактик операциясе үткәрде. Операция исри хәлдә идарә итүче машина йөртүчеләрнең юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуларны ачыклауга юнәлдерелгән. Автоинспекция хезмәткәрләре 160 машина йөртүчене тикшергән һәм 16 юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу очрагын ачыклаган. 3 машина йөртүче куркынычсызлык каешын эләктерми, 5 кеше страховкасыз, 1 кеше бөтенләй документларсыз була. Тагын 5 машина укылмый торган дәүләт теркәү билгеләре белән хәрәкәт иткән. 2022 елның 11 аенда республика юлларында 379 юл транспорт хәрәкәте теркәлгән, аларда 11 бала үлгән һәм 400 яраланган. Транспорт чараларында балаларны дөрес йөртмә очраклары аеруча борчый. Юл хәрәкәтендә катнашучыларның әлеге категориясе кискенләшү сәбәпле балалар күпләп йөри торган урыннарда балаларны йөртү кагыйдәләрен бозуларны профилактиклау чарасы, кышкы каникуллар профилактик чарасы старт алды. Акция 2022 елның 21 декабреннән 2023 елның 8 январына кадәр узачак. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен соңга сукмаган балык булмаган җәяүләрдә дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре игътибарыннан читтә калмаячак. Аларның юл кишу кагыйдәләрен бузу фактлары кисәтеләчәк, ә хукук бузу турында мәгълүмат алар белән киләчәктә профилактик эш алып бару өчен уку урыны буенча тапшырылачак. Шулай ук мәгариф оешмаларында полиция хезмәткәрләре укучылар һәм аларның әти-әниләре белән профилактик әңгәмәләр үткәрәчәк. Башка темаларга. Ознакайда шоңгы сезоны ачылу уңаеннан шәһәрнең шоңгы базасында гомум белем бирү мәктәпләре оешма предприятиеләр командалары арасында ярышлар узды. Әлеге чара шәһәрнең шоңгы базасы ачылуының 35 еллык датасына туры килде. Тулырак коллегаларыбыз сюжетында. Судьи готовы? Внимание! Поехали! Одновременный ход! Тантананы муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин ачып, районда чаңгы спортының елдан-ел популярлаша баруын билгеләп узды. Спорт объектларын төзекләндерүдә Татнефть компаниясының ярдәмен ассызыклады. Бүген Азнакайда искиткеч һава торышы һәм зур бәйрәм. Чаңгы сезоны ачылуга бүген Азнакайның 200-дән артык кешесе килгән. Монда мәктәп укучылары да, оешма, предприятие вәкилләре дә һәм гомумән теләге булган һәркем катнаша. Ярышларга старт көндезге сәгать 10-да бирелде. Беренче йөгерештә 89-нчы номер астында чыгыш ясаган Раян Фаткелисламов җиңү яулады. Ул шәһәрнең 9-нчы мәктәбендә белем ала. 11 яшь кенә булса да чаңгыда бик шәп җилдерә. Әтием Рифат белән бергәләп шөгыльләнәбез диде ул. Сначала дома тренируюсь, гимнастикой, потом турник, потом иду кататься на лыжах. Обычно на озере, обычно в лес еду. На озере обычно 15 кругов, а в лес
Ну, 20-15 километров. Шаңғыдан ені бәләкәй шақтан уқ әтесі білен бірге шуалар. Мен де қош инагда иналарға ярым. Көбірек әтесінің заслугысы. Район советы аппараты жетекшісі Ойдар Халиуллин шаңғы спорты белән мәктәп юлларыннан ук шөгыльләнә. Һәр көн 6-7 километр араны шуып узам диде ул. Шаңғы белән инде мәктәп елларынан шөгыльләнә башлаган идем. 13 яшьтән вроде район республика ярышларына катнашкан булды. Әле ни ул урыннар алган юк, конечно, но шаңғы ярышы ул иң сәламәт шаңғы спорты иң сәламәт спорт. Мөһим урын алу түгел, сәламәтлекне саклау. Бөтен кешендә лыжи базага чакырабыз. Лыжи базы мотор, әйбәт, урыннар, лыжлар күп, бәйрәм белән. Соңыннан җиңүчеләрне кубок, медаль һәм дипломнар белән тәбрикләделәр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луш Әлмәт телекомпаниясе. 8 декабрьдә илебезнең һәм республикабызның атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Зөфәр Шәйдуллинга 90 яшь тулыр иде. Хөрмәтле җитәкче истәлегенә якыннары аш үткәреп кенә калмый, Кәләй авылында көрәш турниры да оештыруны күркәм традицияга әверелдерде. Хөрмәтле җитәкче Зөфәр Шәйдуллин истәлегенә оештырылган 13-нче көрәш турнирын район башкарма комитеты җитәкчесе Ойдар Каюмов ачып җибәрде. Ул район башлыгы Тимур Нугуманов исеменнән катнашучыларны һәм оештыручыларны сәламләде. Атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре тырышлыгы белән Әлмәт районы ил күләмендә яңгыраганын ассызыклады. Как мы все знаем, имя Зуфара Гадировича Шайдуллина, оно золотыми буквами вписано в историю всей отрасли сельского хозяйства Российской Федерации. Это один из тех людей, который стоял, так скажем, на обеспечении нашей продовольственной безопасности всей нашей страны. Абруйлы шәхес атказанган кеше булган Зөфәр Шәйдуллинны һәркем җылы сүз, хөрмәт белән искә ала. Булай беләм мин аны. Ул инде бик абруйлы, бик атказанган районда гына түгел, республикада, союзда. Республиканың көньяк-көнчыгышыннан килгән 120дән артык спортчы ике келәмдә көрәште. Катнашучылар арасында Татарстан һәм Россия чемпионнары да бар. Япь-яшь егетләрнең матур көрәшүен атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәренең улы да билгеләп үтә. Ознакай районы башлыгы булган Марсель Шәйдуллин әтисе атлар спортын һәм көрәшне яратканын, үзе дә көрәшче булганын горурлык белән искә ала. Ул инде спортны да бик нык ярата иде, көрәшне дә, спартакиадаларда, авыл спартакиадаларында Токарликова, Кәләй авылы һәр вакыт беренче урында иде. 35 ел беренче урында булды. Аңа күрә инде аның эше бүген дә күренә, искә алалар. Безгә инде тагын да тырышып эшләргә кирәк. Аның дәрәҗәсен, аның шушы эшләгән эшләрен онытмаска кирәк. Аңа барыгысына да бик зур рәхмәт. Турнир чынлап та зур спорт бәйрәменә әверелде. Мондый спорт чаралары буыннар варислыгында саклый, яңа келәм батырларын да ачыклый. Яшь буынны хөрмәтле кешеләрнең тормышы белән таныштыра, бөек шәхесләрне онытмаска һәм хәтерне сакларга ярдәм итә. Колабызда спорт чаралары гел узып кына тора. Келәмдәме, өстәл артындамы әлмәтләр һәр чак физик яктан да үсештә һәм үзләрен тикшереп кенә тора. Мисал өчен шахмат мәктәбендә район беренчелегенең 5нче этабы һәм әтиле-уллы интеллектуаль турнирлар узды. Күп сыйфатларны үстерә. Шул исәптән логик фикер йөртүне дә камилләштерүче шахмат турниры Швейцария системасы буенча 7 турда узды. Шахматчылар ярышканда залда тынлык урнаша, аны бары ход ясауга киткән вакытны санаучы таймер гына буза. Шуңа күрә шахмат интеллектуаль спорт төре булып саналады. Берәүләр өчен шахмат турниры беренче ярыш. Яңа танышлар табучылар да, шахмат белән профессиональ шөгыльләнү теләге уянучылар да бар. Необычный день, потому что сегодня сын играет с отцом. Вот, это когда проводят вместе с детьми родители время. Бүген гадәти булмаган көн, уллар әтиләре белән күрше өстәл артында уйный һәм бергә вакыт үткәрә. Улым индивидуаль рәвештә шахмат белән шөгыльләнә. Шахматка вакыт табарга тырышабыз. Ул акылны гына түгел, планлаштыра белүне дә үстерә. Конечно же, это планирование, это правильное мышление. Шахмат хәтерне яхшырта, фикер йөртү, түземлек, алдан уйлый һәм саный белүне үстерә. Игътибарлы, бай фантазиялы булырга өйрәтә. Тот, кто отдал свое время шахматам, не пожалеет об этом в будущем. Он пригодится в любой профессии. Әлмәтләрнең төрле буын вәкилләре шахмат патшалыгына чумып, рәхәтләнеп вакыт үткәрде һәм тәҗрибә туплады. Әлегә шулар, мин Динә Хәсән һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.